Аллаһ Субхана ва Тәгалә, әлбәттә, сез беләсез, имтихан йөзеннән Ибраһим алейһиссәламгә үз баласын Исмаил алейһиссәламне чалырга куша. Һәм әлбәттә, шул юлда барганда Исмаил алейһиссәламгә шайтан вәсвәсә кыла башлый. Син мине бит әтиең үтерергә алып бара дип. Исмаил алейһиссәлам, әлбәттә, анарга үзенең Аллаһка итаать булуда Белдерә дә һәм ташлар ата. Ягъни Исмаил алейһиссәлам әйтә, әтием дә белә, Аллаһ Тәгалә әйткәнне үти ул. Һәм Аллаһ Субхана ва Тәгалә, әлбәттә, Исмаил алейһиссәлам корбан килүенә мохтаҗ түгел иде, шуңа күрә бәрәнне җибәрде, шулай бит? Һәм Ибраһим алейһиссәлам бәрәнне чала. Монда кызык нәрсә, иң кызыгы монда аларның Ибраһим алейһиссәламның һәм Исмаил алейһиссәламның итагать итүе. Менә нәрсә. Бит Аллаһ Субхана ва Тәгалә безнең намазларыбызга, безнең уразаларыбызга, безнең чалган бәрәннәребезгә бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Без анарга үзебез мохтаҗ. Һәм монда да Аллаһ Субхана ва Тәгалә пәйгамбәр Ибраһим алейһиссәламны имтихан итә. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я бану Исраил, зкуру ни'матияллати ан'амту алейкум ва ауфу би'ахди Уфи би'аһдикум ва ияя фарһабун, ди. Эй Ягъкуб балалары, сезгә биргән нигъмәтләрне, нигъмәтләремне искә төшерегез һәм аһедемне үтәгез. Аһед, договор дигән сүз. Аһед, договор. Мин, әгәр дә аһедне үтәсәгез, мин дә сезнең аһедегезне үтәрмен. Миннән генә куркыгыз. Икенче сүрә, 40 нчы аять. Әгәр дә без Аллаһка итагать итеп яшәсәк, үз биргән вәгъдәләребезне үтәсәк, Аллаһ Тәгалә дә үз вәгъдәсен үти, ягъни җәннәткә безне кертә. Башка сүрәдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Инналлаһа я'мурукум я'муру бил адли вәл ихсани вә итаи зил курба вә янһа анил фахшаи вәл мункари вәл багйи я'изукум ләалләкум тәзәккәрун. Тәхкыйк ди, Аллаһ һәр эштә гадел булырга, Һәм яхшы эшләр, изге игелек эшләр кылырга вә якын кардәшләрнең хакын үтәргә боерадыр. Аллаһ сезне фәхеш, хәрам эшләрегездә, эшләрдән, хаксыз золым итүдән тыядыр. Аллаһ сезне вәгазьли, шаять вәгазьләнерсез, уналтынчы сүрә, туксанынчы аять. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә бездә, бездә, монда безгә әмерләр бирә. Һәм монда да һәрбер әмергә Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел, без анарга мохтаҗ. Һәм монда иң мөһиме безнең итагать итү. Раббым, син куштың, мин үтим дигән сүз. Менә инде нәрсә. Бит Аллаһ Тәгалә шулай әйтә, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, Ва ауфу би'аһдиллаһи иза аһадтум, ва ла танкудул аймана ба'да таукидиха, ва кад җа'альтумуллаһа алейкум кәфиля, инналлаһа я'ләму ма таф'алун. Әгәр Аллаһуга гәһд яки вәгъдә бирсәгез, әлбәттә, аны үтәгез. Аллаһ исеме белән әйткән антларыгызны бозмагыз. Тәхкыйк сез Аллаһ исеме белән ант иткәндә, Аллаһуны кәфил иткән буласыз. Әлбәттә, Аллаһ сезнең кылган эшләрегезне беләдер. Уналтынчы сүрә, 91 нче аять. Бер яктан, әгәр дә без Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә итагать итсәк, үзебезнең тормышыбызны җиңеләйтәбез. Һәм сез аны беләсез, аның турында сөйләшкәнебез бар. Юридуллаһу бикумул юсра, вә лә юриду бикумул уср. Аллаһ Тәгалә сиңа, сезгә җиңеллек тели, авырлык теләми. Һәм шулай ук сез беләсез, Аллаһ Субхана ва Тәгалә бер вакытта иңдергән иде аять, кайда шундый нәтиҗә аятьтә фикерләр эчендә кешеләр җавап бирәләр. Шул вакытта сахабалар Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм янына килеп әйтәләр, ничек инде без фикерләр өчен без җавап бирик? Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, әйтегез сами'на ва ата'на, әйтегез ишеттек һәм итагать иттек. Әйтегез шулай ди. Алар шулай иттеләр дә, Аллаһы Тәгалә башка аять иңдерде, Лә юкәллифуллаһу нәфсән илля вусаһа, Аллаһы Тәгалә нәфес эшли алмый торган, күтәрә алмый торган нәрсәләрне эшләргә йөкләми. Ягъни, фикерләр өчен, фикерләр гамәлгә кергәнчегә кадәр, чыкканчыга кадәр кеше җавап бирми. Иллә мәгәр кайбер фикерләр, начар фикерләр, әгәр дә бер мөселман башка мөселман турында начар уйласа, алар бәлки керергә мөмкин. Башка эшләрдә, син, мәсәлән, уйлыйсың, әһә, хәзер зина кылам, Фикер уйда булганда әле гөнаһ юк. Ләкин әгәр дә фигыльләр, гамәлләр кыла башласаң, шул вакытта гөнаһ була. Әһә, урлыйм. Урлыйм дигән фикер әле гөнаһ түгел, ләкин эшли башлагач гөнаһ була. Әгәр дә тоткарларсан, үзеңне тотсаң, гөнаһ кылмасан, гөнаһ на язылмый, әҗер языла. Чөнки син үзеңне тоттың, шуны белергә кирәк. Фикер килеп, хәтта нияткә кергән булса, гөнаһ кылу, Син үзеңне тотсаң, гөнаһ кылмасаң, изгелек языла сиңа. Гөнаһ язылмый. Ә гөнаһ шул вакытта гына языла, кайчан син аны эшлисең. Фикердә, уйда булганда әле гөнаһ язылмый. Һәм әгәр дә итагать итмәсәк, үзебезнең тормышыбызны авырайтабыз. Исегездә бит, Бану Исраил турында. Аллаһ Тәгалә аларга сыерны чалырга куша. Муса алейһиссәлам әйтә, сезгә Аллаһ Тәгалә кушты сыер чалырга. Тегеләр нәрсә әйттеләр? Ә без, сез безнең, син безнең өстебездә шаярасыңмы әллә? Алай, юк инде, ничек шаярыйм, ди. Шул вакытта әйтә, без белмибез нинди сыер, карагыз әле. Без белми, сыер белмибез. Мәсәлән, директор сиңа әйтә, бәрән чал әле. Син әйтәсең, слушай, мин әле белмим нинди бәрән. Әйт әле миңа, нинди, ниндирәк ул бәрән. Монда син бәрәннәр тора, син әйтәсең, мин белмим нинди бәрән, күрсәт әле миңа нинди. Алар Аллаһ Тәгалә әйтәр, без белмибез нинди бәр, Аллаһ сыер. Әйтсен әле. Аллаһ Тәгалә ниндидер, ә? Әйтә, ул олы яшьтә дә түгел, бик яшь тә түгел, урта яшьтә. Чалыгыз, ди. Инде Аллаһка итагать итегез, ди. Ярый, алда чалды бит инде. Юк, ди, төсне белмибез, ди, нинди төстә микән ул. Карагыз, ничек шаяралар. Бу бит Аллаһ Тәгалә белән шулай. Күрәсезме ничек? Без нинди төс белмибез, диләр. Ярый, Аллаһ Тәгалә сары төстә, ди. Әле моннан да әле үзенчә сораулар бирә башлыйлар. Инде ахырында чалалар сыерны. Ләкин карагыз, ничек үзләренә авырайттылар. Болай Аллаһ кушканда сыерны чалыгыз, ал да чал инде, все, җиңел була бит, любой сыерны. Анда күпме тора ул. Ә монда алар шул сыерны сайлый-сайлый, шундый сораулар бирә-бирә, бер сыер булды, һәм шул сыерны алар, шул сыерның мизаны ничә кило булды, шул хәтлек алтын түләп шул сыерны сатып алдылар, беләсезме? Менә шулай үзләрен авырайттылар да. Я, тормышта да шулай була. Әгәр дә кеше үзенчә юл сайлый икән, Аллаһка итагать итми икән, үз тормышын авырайта. Авырайта. Әгәр дә итагать итсә, җиңеләйтә. Хәзердән дә Корбан бәйрәме килә, шулай бит? 70 көннән соң, Ураза бәйрәмнән соң гает килә, э, Корбан гаете килә. Һәм менә бүгенге көндә кем өстендә була, кем ваҗиб була? Әгәр дә чалу моментына, корбан булган вакытта, әйме, бәрәннәр булган вакытта 18 мең акча бар, шул кеше өстендә бәрән чалу ваҗиб булып тора. Әгәр дә 18 мең акча юк, бу нисабы аның, шул вакытта ул аның өстендә түгел. Чалса, теләсә чала, теләсә чалмый. Инде 18 мең булса, бу ел, менә бу елда, 2018 нче елда. Әгәр дә акчасы булса, шул хәтлек, шул моментка, 18 буш акча әлбәттә, шул вакытта аның өстендә бәрән суерга. Нинди генә гаилә булмасын, әлбәттә. Шуңа күрә, җәмәгать, монда Аллаһ Тәгалә безгә шул корбан чалу белән изгелек кылырга юл ача. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва сәлләм нәрсә әйтә? Кайда гына булма, ди, Аллаһыдан курк. Гөнаһ артыннан, ди, изгелек кыл. Чөнки ул изгелек гөнаһны сөртә. Һәм кешеләр белән яхшы холкылы бул. Монда да Аллаһ Тәгалә безгә изгелек кылырга форсат бирә. Әгәр дә мөмкинчелек бар икән, әгәр дә без бу категориягә керәбез икән, безнең өстебездә икән, инде чалсак, гыйбадәт була һәм изгелек була. Чөнки чалу белән кем исеменнән бу бәрән чалына, хәтта бер тамчы каны җиргә төшкәнчегә кадәр шул кешенең гөнаһлары гафу ителә. Менә бу гамәл итагать, менә бу гамәл изге. Шуны аңларга кирәк. Үзе ит изге түгел. Чөнки кайбер очракларда менә корбан ите дип әйтәләр. Корбан ите ул изге, изге, изге ит түгел, ул хәләл ит. Монда гамәле изге, чалу изге, менә нәрсә гамәл була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә безгә фурсат ача. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ла яналуллаһу лухумаха ва ла димауха, валакин яналуху тақва минкум. Кәзалика саххараха лакум литукаббируллаһа аля ма һадакум ва башширил мухсинин. Сез чалган бияләрнең итләре вә каннары Аллаһка ирешмәс. Аллаһка Аллаһ Тәгалә аларга мохтаҗ түгел. Мәгәр тәкъвалыгыз вә изге гамәлләрегез ирешер, Хаҗ сүрәсе, 37 нче аять. Без монда изгелек кылабыз, ә дәвамы нинди була? Аллаһ Тәгалә аны кабул итеп, зурайта. Чөнки Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә әйтә, Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Мәсәлүл-ләзина юнфикуна амваләһум фи сәбилиллаһи кәмәсәли хаббатин анбатат сәб'a сәнабила фи кулли сунбулатин ми'ата хабба, ми'атун хабба. Валлаһу юдаифу лимән яшә, валлаһу васиун алим. Аллаһ юлына биргән малның мисалы, нинди мисал? Бер бөртек орлык кеби. Ул орлык үстерде җиде башак, һәр башакта йөзәр орлык. Бу бер изгелек. 700 гә монда, күрәсезме? Аллаһ үзе теләгән бәндәсенә 700 дән дә арттырып бирер. Икеләтеп, өчәрләп, ничек кешенең ихласлыгына карап. Аллаһ киңлек иясе һәм барча нәрсәне белүче. Икенче сүрә, 261 нче аять. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә дә насыйп әйләсә иде, үз Аллаһ Тәгалә биргән әмере, әмерләре белән файдаланып, Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгаләгә итагать итеп, Аллаһ кушканны үтәп, киләчәктә җәннәткә керерлек, изгелек кылырга Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп әйләсә иде һәм шул изгелекләр белән Аллаһ Тәгалә һәрберебезнең гөнаһларыбызны да гафу итсә иде. Субханәкә Аллаһумма бихамдик, ла илаһә илля әнт, валлаһу сәмиун дуа.